Менә үзебезнең Шушма елгасы белән таныштырам. Без монда кичкенә чакта сулар коенып үстек инде. Аның бакалары да шунда сикерәк. Сулары да бик жылы. Жылы. Бакалар булган җирдә су жылы. Әйдә курыкма. Гармон алып келем. Жанакайым, менә хәзер җырлап та җибәрбез шунда бик. Хәзер алып килим әле. Минем бер Зия сулары дигән бик матур җырым бар. Мин бит Зия кызы түгел, Шушма елгасы кызы. Шулай итеп шуны Шушма елгасына әйләндереп җырлап карый. Давай. Зия сулары бикилеп, карап күзләренә тала. Шушма сулары бикилеп, карап күзләренә тала. Yazıp süzeler bütümü yazıp süzeler bütümü bir küpe süzelerin bağla. Bizim başıma basınan çeşek jıydım minesina. Yılgasından çeşik jıydım minesina. Olsun yüzüm saf dünyelim büleğiken minesina. Olsun yüzüm saf dünyelim büleğiken minesina. Hürmetli dostlarım, карагыз инде бу бит безнең Шушма елгасы. Минем туган авылымның уртасыннан менә шушындый матур Шушма елгасыга. Безнең җырчы сандугачыбызны күрәм. Резида Альмакаева. Сергин әйтеп әйтим әле, Резиданың күптән түгел никахы булды. Менә җаен туры китереп бөтен серләрен белергә уйлыйм. Әссәламу алейкум, гауылдаш. Сәлам, Фаилә әдә. Нишләп йөрисез? Менә Фәнискә безнең Шушма елгасын таныштырып алып киттем әле. Шулаймы ни? Элек бит шунда коенып үскән елга. Баяннар белән җырлап килгәнбез. Кимәләр белән утырып изәләр иде. Резида, котлыйм никахыгыз белән. Таныштыр инде. Сөйгән ярың, сайлаган ярың кем? Фәнис Гениятов, композитор, баянчы, 8 төрле уен коралларында уйнаучы Фәнис Гениятов. Мин аны инде күптән белә идем, инде концертларда очрашып йөри идек. Ну, мөгаен вакыты җитмәгәндер дип уйлыйм. Менә әйтәләр бит әле Худайдан вакыты җитмәгән дип. Шулай танышып киттек, бергә берничә концертларда катнаштык. Шулай сүз куешып насыйп булды, тагын аның озын сүзнең кыскасы шулай инде. Фәнис, мин белүемчә синең язмышың бик катлаулы булган. Син авыру әниеңне карагансың Чаллыда, шулаймы? 88 yaşında öldüğünde 3 yıl bir katı ağırdı. Birgelep karab indeni terbiyelep şayttırıp. Син үзең тумышың белән кайсы Үзем якта? мин Мамадыш районы Түбәниякке авылыннан. Торуың Чаллыдамы? Туру хәзер Чаллыда инде. Әнине алып киткән инде без. Менә мин армиядан киткәч инде. Монда Чаллыда яшәдек, бергә яшәдек. 2 ел элек инде. Резида белән гармон моңында танышып. Гармон моңа WhatsApp группасында таныштык. WhatsApp'та шундан бергә яздыра башладык. Синең инде 3 балаң бар. Әйе. 3 малай. Зурсына ничә яшь? Зурсына 28, икенчесенә 27. Икесе дә тормышлы, Аллага шөкер. Мин инде яби дисәк тә була, минем әйе, бер анагым, 2 анак чыгым бар. Менә урта яшьләрдә дә Ходай насыйп бирсә, үзеңнең мәхәббәтеңне, үзеңнең насыйп ярыңны табырга була, шулаймы? Әйе, була. Аллага шөкер дип торам. Икебез дә иҗади булгач, бик рәхәт, бик җиңел. Икебез дә көйләр язабыз, үзебезнең җырлар, бик күп җырлар әле, яңа җырлар менә язып, барыбер
чыгаргалап торабыз. Менә WhatsApp-ларда, Instagram-ларда биреп торабыз яңа җырларны. Әйдәгез әле, минем иң яраткан җырымны да җырлап китегез әле. Бәхетне югалтмыйк дип атала ул. Әнә ничек пар килешкәнсез, Әйдә, Резидә, монда исерек. Агачлар ягына барыйк әле. Резидә, бу мәйданчыкта Түбән Абдул һәм Ялхавай авылы халкы һәр елны сабан туе уздыра бергәләп. Һәм син монда көткән кадерле кунак. Ничәнче ел инде бу мәйданчыкта җырлыйсың халык алдында? Мин инде монда 7-8 яшымдан дисәк тә дөрес булыр. Бәләкәй чактан монда күп артистлар килә. Менә шул арасында инде катнашып йөргән инде бәләкәйдән үк. Син үзең ничә яшьтән җырлый башладың? Мин үзем 2дә укыганда 7 яшьләремдә баянда өйрәндем. Үзлегеңнән? Әйе, үзлегемнән баянда өйрәндем. Шулай уйнап җырлый башладым. Әле баяндан авызым чак кына күренеп тора иде. Шулай итеп, шуннан китте инде. Элекке җырлар бар, сузып җырлый торган җырларны мин бик яратам. Менә элеккеге сузып җырлый торганны күбрәк җырлыйм.
Mine şunun için de elekeki eviler sırap jırlatalar idi mine. Şulay jırlay hazırgi bitinde bana bir içiktir yeşler çerek. Olay jırlasam kilişmez kebek deyip duyam men üzümün işleptir. Риздемне сиңа үз гомереңдә бик авырлыклар да күрергә туры килде. Аварияга очраган идең. Ничегрәк булды? Әйе, минем күрәчәк булды. Аварияга очрагычтан мин позвоночникларны сындырып, 5 операция кичердем мин. Менә инде бу ничеге телевизорларны инде бик кайбер якларга да тырышам, но әзгенә корап алырга да туры килә. Операциясын әзерәк кенә память отып ола алмыйм. Хәтер бераз начарайды. Шулаймы? Ну, әйбәткә хәзер әйбәтләренә бара инде. Сиңа бит әле операция вакытында да, хастаханәдә ятканда да татар артистлары уртак концертлар куеп сиңа ярдәм иттеләр. Әйе, менә аларга инде мин бик зур рәхмәтле. Аларны мин рәхмәтләремнән ташламыйм. Син операциядан соң кулыңа баян тотмадың. Хәзер ничегрәк? Күтәргә ярыймы сиңа хәзер? Күтәрәм, әйе. Уйныйм, баянда уйныйм, утырып та җырлыйм, хәзер басып та җырлыйм инде. Туган көннәр, юбилейлар барырга туры килә, мәҗлесләрдә уйныйм, концертларда да уйнарга туры килде. Үзең уйнап берәрне җырлады дигәч инде уйнап җырлыйм. Ничек үзеңәме баянны тотып, уйнап җырлавы рәхәтрәкме? Әллә яныңда шундый сөйкемле, чибәр баянчы булганда, ул гармон уйнап, баян уйнап торганда җиңелрәкме җырларга? Әлбәттә, сездә юк. Бу турыда шундый матур иттереп уйнаган гармонга кушылып җырлау уже икенче. Сез үзегез хәзер кайда яшисез? Шаллы. Шаллыда. Резиданы алып киттең. Әйе, яктыда инде. Киләбез, китеп менә шулай. Балалар ничек? Балалар зурлар инде. Тормышлары белән бар, икесе дә әлбәттә. Сен сау булсак, Алла берсә, планнар үзебезчә инде бар инде планнар. Әле алдан ук әйтеп тә булмый шуңа күрә. Саулык булсын.
Yurdumuzda yavuşarım uğrasam, sizi de yalnız bana gülmeden. Şanlı kayını zilleri izlenide, yakladı yara yarlar zikirde. İçi bir laf bala bayın, jılı yazda koşular zikirde. Şanlı kayını zilleri izlenide, yakladı yara yarlar zikirde. Yara yazlar zikende.